Сиратта Котлау сәләмен Нуриман районы 2 Бүрес авылында яшәгән Сулпан Гафур кызы Зәйнәшевага юллайбыз. Авылдаштары Римма менән Флорид Шәймәрдәновтар уны тауган көне уңайыннан безнең редакциягә матур йөкмәткеле тәбрик хаты язып ибәргән. Сулпан ханым 1977 елның 27 сентябрендә Василә менән Гафур Зәйнәшевтәрнең тату гаиләһендә икенче бала булып дөньяга килгән. Уңыш менән хугарылган алтын көздә туганга Сулпан халабыз үзе алсак, үзе зирәк, үзе уңган дип яза авылдаштары. Тормыш юлдашы Өлфәр Миңлеүәли улы менән авылда гомер итәләр, үз кызга тәрбия бирделәр. Өлкәндәре Линары гаиләһе менән Өфөлә яшәй, ата сәхнә ияңсәр бүләк итте. Уртанчылары Динара укуын эш менән аралаштырып үз аллы дөнья көтә. Кесе кызлары Дилара мәктәп укучысы. Игәрле авылдашыбыз күптәргә өлге булырлык. Гаилә башлыгы менән бергә ихата тултырып мал асрайдар. Өйдәренә инһәң бөхтәлеккә хокланырлык, өстәлдәре хыйдан һыгылып тора. Ризыктың ниндәйен генә әзерләмәй Сулпан, үзе кунаксыл, кеше янлы, ярдәмсыл. Тугандары, күршеләре менән ихлас аралашып яшәй. Эшһөярлек кагыйдәләрен балаларына ла бәләкәйдән өйрәтеп үстерде уңганәсә. Шуга ла бүген дөрес тәрбия емешләренә һөенеп яшәй ул. Өфөләге кода-кодагыйдарында мактап беткеһез һәйбәт кешеләр дип кенә беләбез. Хөрмәтле авылдашыбыз Сулпан Зәйнәшеваны тауган көне 45 яшеннән кайнар котлайбыз. Ныклы сәламәтлек, гаилә иминлеге теләйбез. Бәрәкәтле мул тормышта тәүфыйк, бәхет менән куйган максаттарына өлгәшеп, уңыштар казанып, һөенештәр генә кисереп тормыш иптәше Өлфәр Миңлеүәли улы менән тигез гомер итеп, озын-озак имен-хал яшәһен дип теләйбез ди авылдаштарыгыз. Һәм әлбиттә улар һезнең өчен матур йырда хайлаган. Рәхим итеп тыңлагыз. Бүгін минем якын досның иң матур гомер берәме, бүләк итәм мәңге шиңмәс, аппак теләкләр бәйләмен. Туган көнең котлы булсын, жаның шатлыкларга тулсын, эшләрең гел җырлап барсын, уңыш һәрчак елмайсын. Көтем туган көнең белән, тагын һәм тагында, ни телисен барда булсын, һич көтмәгән шагында. Сишәп кеше яхшы иптәш, нәк шулай булып калды гелдә. Дуслыгыбыз арасына без кертмәбез хәтта җилдә. Туган көнең котлы булсын, жаның шатлыкларга тулсын, эшләрең гел җырлап барсын, уңыш һәрчак елмайсын. Котлым туган көнең белән, тагын һәм тагында, ни телисен барда булсын, һич көтмәгән шагында. Туган көнең котлы булсын, жаның шатлыкларга тулсын, эшләрең гел җырлап барсын, уңыш һәрчак елмайсын. Котлым туган көнең белән, тагын һәм тагында, ни телисен барда булсын, һич көтмәгән шагында. Ышанычлы кешеләрне очрату җиңел түгел, шундый дустым булуына шиксез шатлана күңел. Туган көнең котлы булсын, жаның шатлыкларга тулсын, эшләрең гел җырлап барсын, уңыш һәрчак елмайсын. Көтем туган көнең белән, тагын һәм тагында, ни телисен барда булсын, һич көтмәгән шагында. Туган көнең котлы булсын, жаның шатлыкларга тулсын, эшләрең гел җырлап барсын, уңыш һәрчак елмайсын. Көтем туган көнең белән, тагын һәм тагында, ни телисен барда булсын, һич көтмәгән шагында. Көтем туган көнең белән, тагын һәм тагында, ни телисен барда булсын, һич көтмәгән шагында.